Assalamu alaikum muhterem millettaşlarımız. Efirde bütün dünyaya sivil bir yaşayışı, halkımız tırmışın, yaşayışın, yanalıkların yaptırtışı, Tatarlar tapşırığı. Bugünkü çıkarılışta. Mordovya'nın Tatar avulları mekteplerinde Tatar tili dersleri. Bizge Tatarlarga mümkünçilik birerler. Bizi bizden tugan tili bizden öğrenirgen. Tatar tilin öğrenmeye bizde büyük bir iktibar birerler. Krasnofim bistesinde tarihi meşit tüzüklendirile. Meşit ne? Şunda sal bıldıratı kireyim. Mantın medresi itip kaldırdı. Tomski şehrinde Tatar bistesi yazmışı. Bu Sibir'nin tübegünde Tomski damında urunun buluğu, anın tıyılıkka revüşüne ilanığı bir zor nesel çünkü devlet tamında onlay. Kirov ülkesi İskipi Negar avulu turunda yana kitap dünya kurdu. Allah'ın rahmeti bile ol bizde 1500 bit bulup çıktı onun materyalı. Ezirlediğimin de Negar'da 1001 kişinin iş kitabı bulacak Allah birse. Mordovya'nın 50 Tatar avulunun barısında da Tatar tili dersleri oktala. Oktuşularını Yevseyev isimdeki Mordovya Devlet Pedagogiya Universitetinin Filologiya Fakültesi Tatar tili bölümünde hazırlıyorlar. Temanı İlvira Hüsnutdinova devam etti. Nersesin asosiyasiyalar, edegiz karıbı схемаларга, кроссинг Biride Bulaşak Tatar Tili hem Edebiyatı okutuşları, Yevseyev isimindeki Mordovya Devlet Pedagogiya Universitetinin Filologiya Fakültesinde Tatar Tili bölümü 2010 yılda açılgan. Bu, Respublikada yaşayışı Tatarlar için zor kuanış bula. Birinci sınıftan ok Tatar Tili'ne öğrenmeye başladım. Hem hazır üniversitede şuna devam edeyim. Bizden okutucularımız Akashki Mikhail Mikhailovich hem Murtazin Alfiya Fatihovna bizge büyük buluşalar. Kelecekte de min balalarını okutarga teliyim. Nek ol minim tip buruçum. Yevseyev isimindeki üniversitede kererge minim hayalım idi. Filologiya fakültetine Tatar halkının ruhi dünyasını saklau, öğrenü, kaderleu için. Tatar tilinde üzüm diledim okularga. Uşkulda Tatar tilini öğretmediler beni, потому что Rus uşkulda okudum. Вот. Ну, üde bir kaşak söyleyeyim. Да. Вот, бизнеке факультеде бусинде бик бир возможностьлар бизге бередер. Вот, мин студентлар активында да тарамын, вокаль хем бию коллектив менен биз концертларда катнашабыз. Вот, тагын бизнеке Йылдыз, яңа Йылдыз студия актер бар. Вот, анда инде студентларыбыз көрсөтөлөр актер талантларын. Вот, тагын волонтер сектору бар, хем эдеби клубы. Бик зур рахметтер айтасы килә бу бүлекне оештыручыларга. Чөнки безгә татарларга мөмкинчелек бирәләр, үзе безнең туган телебезне өйрәнергә. Студентлар бездә шәһәр мәктәпләреннән дә, төрле районнардан, төрле башка төбәкләрдән дә килеп укыйлар, белем алалар. Бик яхшы универсаль Bilgiçler bulup çıga, alar Rus tili bilen birletten Tatar tiline de irenler, Tatar tilinde bileler. Tatar tilin irenlüge bizde büyük küp iktibar bireler. Üniversitette Tatar tili boyunca konkurslar, olimpiyadalar uyuşturula. Yıl sayın studentler Tatar tili boyunca kolagar olimpiyadada katnaşa. Türlü şaralarga kazanğa da boralar, distansuan rauşte de şığış yasılar. Әйінде 21 феврал халығыры ана тілі күні, 26 апрель туған тіл күнінде зур бейрәмнер өткәрілі. Оларға түрлі мәктәп оқытушыларын да шақыралар. Кафедрада білімні үстіру, нығыту курслары болам. Ел сайын неше шәр тапқыр башқа мәктәплерден келіп, мәктәп оқытушылары білімнерін үстірәлер, курслар өтәлер. Шулай біздің Университет белән элемтәдә бик күп мәктәпләр, балалар бакчалары тора. Мәктәпләрдән инде мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә торабыз. Интерес также в том, что потом, насколько я знаю, школьники связываются с теми нашими студентами, которые у них вели занятия, работают с ними в дистанте, онлайн, выходят, что-то спрашивают,
Вот поэтому, когда у нас школьники выходят вот с этой азбукой, детям очень приятно. Тут они, что очень важно, учитывают и педагогический подход, и психологический. Вот посмотрите, как красиво. Сөз югары оқу йорты бастырып шығарған дәрістіклер турында бара. Татар әліппасы һәм мардва әліппасы деген китаплар университет ректоры Антонова Марина Владимир қызы жетекшілігіндә түзілген. Дәрістіклер белән эшләү өчен махсус дәфтәрләр дә бар. Балаларга телне жиңел формада табышмаклар, рәсемнәр аша өйрәтү алымы кулланылган. У нас здесь целая линейка изданий, в рамках которого мы ведем преподавание и в татарских школах, и в мордовских школах. Нам приятно показать эту линейку и в плане той продукции, которую выпускает наша кафедра, как вы видите, здесь учебники, и выпущены в контексте взаимодействия с коллегами из Татарстана. И наши учебники, которые мы выпускаем для татарского отделения. Мордовия Дәүләт педагогика университеты, Казан федераль университеты белән дә тыгыз элемтәдә. Айрым алганда профессорлар Фирас Харисов һәм Шулпан Харисова биредәге студентларга лекцияләр укый. Филология факультетының татар бүлеге татар теле һәм әдәбияты укытучыларын инде 5-нче ел рәттән әзерләп чыгара. Шулай да укырга керергә теләүчеләр саны кимеми. Димәк, ихтияҗ бар. Эльвира Хөснединова, татарлар, Саранский шәһәре, Мордовия Республикасы. Быел Свердловск өлкәсенең Краснофим бистәсендә тарихи мәчет яңадан үз ишекләрен ачачак. 1896 елда салынган мәдрәсәне җирле татар эшмәкәрләре яңадан төзекләндерә башлады. Тарихи бинаны саклап, алар мәчетне яңартканнар. Быел 14 метрлы манара күтәрәчәкләр. Яңартылган ғибәдәтхана белән Айзат Шаймәрданов танышты. 1996 елда без алдык мәчетне манау формада. Әле вакытта монда манара да манара юк, менә бу безгә мәктәптән калган йорт инде шундый формада. Бу 1896 елгы мәдрәсә бинасы октябрь инкылабына кадәр биредә сабак биргәннәр. Ул татарларның үзәге була. Бу Мухаммед Хафиз Хабибуллин үзенең гаиләсе белән. Менә ана шу кешедән башланды инде менә шу йорт. Ул төзеп бирде 1896 елда. Революциядан соң бина педагогика көллиятына тапшырыла һәм ни бары 1996 елда гына татарларга кире кайтарыла. Һәм 2016 елда реконструкция башлана. Ну, мы так, конечно, бу здание хуралы түре дегенде, потому что күп еллар бында ремонтланмаган идек. Ахмет Курбанов мәчетне реконструкцияләүне оештырган координация шурасы рәисе, бер төркем татар эшмәкәрләре берләшеп шушы изге эшкә алына. Биредә мәчетнең агач диварын тулысынча саклап калалар, эчтән һәм тыштан тышлыйлар, һәм эчке залны зурайталар. Монда, конечно, зур монда пеш тутыра иде, вес алып бәрі баны вес тігіне. Әне біздің әғлемеден абызы өзі, шунды здоровый мужик, помогайды, шлі, алып бәріге. Ике пеш ноқтары бәрдек. Аннан нәкірттен-нәкірттен башланды енді. Мұнтай білік егіне не еді. Бариды мұна біз зұр айтып, мұнтай ішледік. Әне пристрой ішледік. Марат Габдулин Ашаны. Әлік бұл үште бітейді? Ең ойды, анда, ең ойды. Анан қадар, анда пристрой ішлеп анда. Астында қазір бұлтай мәті отыран ұрын, мұнтай неге қазіретін ұрыны. Кімдер болышы банда, ну, бұлшан кеші көп болды. Міне, бұйылғына уже таштағы ішілер ішіленді. Мәшет бүгін іштен тұлысын шәзір дейерлік. Қазір манара қояс қалған. Неше метр болашақ? Біздіңке манара өзегіне 6-14 метр манара мұнда көтерәбіз кірпіштен. Үйі үске 14 метр бола, болашақ алла берсе. Краснофим шәһәрендә 37 мең кеше яшәй. Татарлар икенче урында тора. Әйтергә кирәк, шәһәрнең янәшәсендә 13 татар авылы. Алар шәһәргә еш йөри. Шуңа күрә тансык мәчет бу. Хәзер төзекләндерүдән соң ул 100гә якын мөселманны сыйдыра алачак. Татарлар бар, йөриләр, алхамдулилла. Ну, яшьләрне генә әйтәсе килә, бигрәк тә яшьләр күбрәк йөрсәләр шулай бар булыр иде. Яшьләр бар, йөриләр. Ну, картлар Мәчетнең ише әзер булганга инде дәресләр дә алып барыла. Айрыша эшмәкәрләр сабакка йөри. Тарих, хәдис, ислам нигезләрен өйрәнәләр. Җәдәд Коръан китабы башлана, Әрхам сүрәсе дип атала инде. Чөнки ул Әрхам генә түгел, аның 5 исеме. 5 исменең берсе Әш-Шифа. Менә күп кеше киләләр монда шифаланыр өчен дуа сорап. Элек без менә Вадим хәзрәт
2016 yılda келді, имам болды. Анан ашақ ол дәрістер алып барайы. Эпидемия шыққан шыға шақ. Біздің өзбіздің класыбыз бар, литература бар, методикалар бар, неше көретірге, неше көренірге бол. Дәріске үйлері, яшлерді, олы яшттегілерді келетірғанлары, бұл шатай әйбәт болатырған үй жылышып, үрене үй халық. Әхәзір енді шылай көбіләп жылышып болмай. Келелер кішілер индивидуалны дәріс алар бүлі сөйләшіп, алар бүлі шылай сұрауларына жауап беріп, шылай тіп үретегіз. Алда планар зурдан тағын бина салырға жиналар. Алла берсе, бұл зданияны, үйіне, машу үйіртіні выкупать етіп, біздің вхатная группа, въездная группа деп айтамынды. Алла берсе, асқы ұрамдан да бұла, баяқтан да бұла. Алла берсе, мәшетіні шында сал, бұлдырасы керей енді. Мұнсын мәдірес етіп қалдырға. Мәшет Шеркеу янешесінде орнашқан тау башында Уфа елғасы ярында ол балқып тұра. Татарының барлығын һәм күтерелішін көрсәтә көк. Айзар Шаймарданов, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз. Программа біздің икенче өлешінде. Томски шәһәрендә татар бистәсе язмышы. Бу Себернең төбәгендә Томскида мондый урынның булуы, аның тыюлыкка рәвешенә әйләнүе бик зур нәрсә, чөнки дәүләт тамында аңлый. Киров өлкәсе Искепенәгәр авылы турында яңа китап дөнья күрде. Алланың рәхмәте белән ул бездә 1500 бит булып чыкты аның материалы. Әзерләдем инде Пенәгәрдә 1001 кешенең 3 китабы булачак Алла бирсә. Төрле шәһәрләрдәге татар бистәләре милләтебезнең дөнья тарихындагы һәм мәдәниятендәге өлеше зур икәнен күрсәтә. Омский шәһәрендә татар бистәсе яхшы сакланган. Анда агачтан салынган 600 ләп югары катлы татар йорты бар. Соңгы елларда җәмәгатьчелек аның тарихи язмышы өчен борчыла. Сәбәбе хакында Елена Сафиуллина. Шәһәрнең борынгы районнарының берсен, татар бистәсен реставрациялап, төзекләндереп, тормышка кире кайтару турында сүз 70-нче еллар азагыннан бирле бара. 3 ел элек татар бистәсе татар милләтен күтәрүнең һәм чәчәк атуның мөһим факторы темасы буенча татар тарихын өйрәнүчеләрнең Шираттагы форумының нәкъ менә Томскида узуы очраклы хәл түгел иде. Томскинин татар бистәсе татар урамында бик матур йортлар. Мин шак каттым үземдә, чөнки төрле җирләрдә тарихи урыннар булырга кирәк. Бу Себернең төбәгендә Томскида мондый урынның булуы, аның тыюлыкка рәвешенә әйләнүе бик зур нәрсә, чөнки дәүләт тамында аңлый. Монда әйтергә кирәк, даже руслар белән сөйләшкәндә, руслар татарларны бик хөрмәт итеп карыйлар. Татарларда шәһәр тормышы бер вакытта да бетмәгән. Шәһәр әһәмиятле үзәк, чөнки анда мәдәниятнең югары катламы ясалган шәһәрдә. Шуңа күрә, әгәр дә синең халкың һәм милләтең югары культурасы яши ала икән, ул вакытта авылда гына кала. Югары культурасында шәһәр төзегәч, безгә шәһәр гөл кирәк булган. Татарлар, татар ханлыклары алынганнан соң да, элеккеге баш калалар урыннарында калганнар. Касымда, Астраханда, Казанда, Бояқта Тары шәһәрендә калганнар татарлар, Искерянда да булганнар. Һәм шуңа күрә безнең урта гасырдан килгән мәдәниятнең бер дәвамчылыгы булган. Томс шәһәрендәге татар бистәсе мәдәни мирас объекты исемлегенә кертелгән булса да, анда биналар төзү очраклары булгалап тора. 2020 елның җәендә тарихи районда җир сатып алган милекче бер төн дәверендә Кызыл Җәвик мәчете янындагы бинаны юкка чыгара. Биредә инкыйлабка кадәр мәгърифәтче сәүдәгәр Сәйдәшев төзегән хатын-кызлар мәдрәсәсе була. Бушага мәйданчыкта яңа хуҗа күп катлы йортлар төзергә ниятли. Әмма шәһәр хакимияте әлеге проектны тыйган. Незнание закона не освобождает от ответственности. Когда человек шел сюда с застройкой, он прежде всего, когда он покупал эту землю, он прежде всего должен был ознакомиться с теми ограничениями, которые здесь существуют. Кроме того, что он имеет права
на него еще возлагаются обязанности, потому что город Томск с 2010 года является историческим поселением федерального значения. И сама Татарская Слобода, она является достопримечательным местом в этом историческом поселении. Здесь большой вопрос, опять же, к комитету по охране культурного наследия. Почему до настоящего времени нет предмета охраны в Татарской Слободе? Потому что если бы был принят этот документ, сейчас бы снялись автоматически все эти вопросы. Жерли халыклардың шәһәрдәге татар бистәсене һәм анда яшәүче татарларга уңай мөнәсәбәте билгеле. Мәсәлән, Ирина Комарова, сәүдәгәр Колотовкиннар династиясе вәкиле. Бу халәттә карата ул үзенең гражданлык позициясын булай белдерә. Я организовала свой пикет с целью привлечь внимание к застройке нашей исторической части города, древнейшей исторической части города Татарской Слободы. К тому, чтобы обратили внимание на то, что построили наши потомки, нужно сохранять. И ни в коем случае не разрушать, и тем более не загораживать какими-то жилыми комплексами даже эти самые культовые сооружения. В 2018 году прошел Совет по культуре и искусству при президенте Российской Федерации, ежегодный, да, Владимир Путин. И в феврале 2019 года по итогам этого заседания родилось поручение президента, адресованное губернатору Томской области, обеспечить государственную охрану объектов исторического поселения города Томска как историческое поселение федерального значения. Почему вы игнорируете поручение президента? Оно ведь сводится не только к разработке проекта исторического поселения, но и к тому, что уже существует. Кто обеспечил государственную охрану и вот этих снесенных зданий, и самой этой зоне татарской, извините, слободы? Почему до сих пор, до настоящего времени, нет документов, направленных на защиту? В частности, мы говорим о Татарской Слободе, нет предмета охраны этого достопримечательного места и нет этих самых градостроительных регламентов, которые должны обеспечивать ее сохранность. Бүгінгі күнде Томскида бұрынғылықтың бик ос процентығына соқланып қолған дебілгішлер. Хейкәлләрне һәм агач архитектурасын соқлау белән бөтен Россия өлкә һәм шәһәр дәрәҗәсендәге берничә оешма шөгыльләнә. Әкірік градус солқын күнгі қорап тұрмышы, кейш бойы тотар баш кеймін бізеклеп ұтырып, қоланың өзіншелекле ландшафтын соқлып қолырға шығышылар ойырым көрініш. Томскидан Елен Сефюліні, татарлар. Пінегерді мінгді бір кеше. Киров үлкәсі ескі Пінегер ауылы турында әнәшунды есімні китабын якөрді. Түрлі істәліклер фотосүретлерге бай жиынтықны ауыл имамы Зияттин Нәжмиддинов түзіген. Bu hali birinci tomog'ina, olg'a taba ikkinchi ham uchinchi kesaklarinda chiqarishaqmiz deb o'zi. Eski Pinagar ovulini xabarchimiz Fanzila Salihova safar qildi. Kitobni qo'lga tutib o'qib bir xil, anda tasvirlanganini o'z ko'zlaring bilan ko'ru butunlay ikkinchi. Pinagarda mingda bir kishi. Kitobning akiyati ismi uq yo'lga chaqira. Birinci çağanaqlarda 1628 yılı neydi peripisinde bizden aul Piyar deyip atılgan, Piyar'ına deyip, anları Piyar Pinigir deyip atıl aul. Materikalarının qoybirlerinde Piyar Pinigir Aznaur deyken sözdegin bar. Elik aul orunda bizden Marilar bulgan. Marilarının, qalimlerinin kitabın bilende tanışkanım bar. Menim şuşu aullar isimlerine kilip çıkışı, bizden Pinagar isimi şuşu Mari sözünden bularga deyiştir deyip olim. Eğer mi, eğer mi olar, olar şey, eğit olmaminde ol su degen, su bilen beyli ol. Eski Pinagar tarihi turunda ауылда Зияддин Нәжмиддиновтан да көп білуші юқтыр. Ауылда метрика китапларының бір үліші сақланған. Шулар өткенлерін барлауда бәйелі бітірмәслік шығанақ. Ғарап қарифләрі білен язылып, Зияддин Хазрет аларыны өзі оқып, үйреніп тәржіме етті. Нәсіл ағашларын түзей. Өзінің де шәхси архивы саллы. Мәктәп йылларыннан фотоға төшіру белән мауыға. Ауылның 35 йыллық тарихы, кешеләре, яшәеше сүрәтләрдә қалған. Тағын ғүмірі бойы күнделіклер алып бара. 9 китап шығарған, аларда да ауыл йыл язмасы. Үйіндегі іш бөлмесі,
үзек кишкене бер музей. Мәктәптә эшләгән елларында балалар белән археологик экспедицияләргә йөргән. Авылыгына түгел, тирә-як тарихы турында сөйли башласа, авызына карата да куя. Гаҗәеп фактлар ишетеп шаккатасың. Мәчетебезне Кокмара районына кергән Балыклы авылының бае Гөмәр Бикқұлов 1826 елда салдыра башлаган. 2015 елда мәчетләренең 180 еллыгын билгеләп үткәннәр. Мәчетне дә манарасында саклап калганнар. Зыяддин Нәҗмитдинов имам хатиб вазифасын үз үзенә алгач, аны төзекләндерү артыннан йөри башлый. 2010 елның 10 апрелендә без яңгырма сала башладык. Яңгырма салган вакытта элеке мәчетнең менә шушы язагын ачкычларын алып куйган идек. Шуннан бирле безнең мәчетебез бүгенге көнгә кадәр ирекле ачык. Aşıktır o. Tarihçi olarak ben meşitinin neşikte olsa tarihi ilişkilerini saklap kalırga tırıştım indi. Yoldu, ilki yoldunda bizim bari idi manara hamile tırgan baskış. De şu bulmesin hamile tırgan baskışını neşik var şulay tırıp saklap kaldırıp biz yana yoldunu hamile yankırmağa alıp kuyduk buzanı. Элеккеге имамнарның хөтбәт аягында саклаган Зыяддин хәзрәт әйтүенчә, ул Дагыстанда ясалып кайтартылган. Төзекләндерелгән вакытта иске мәчетнең диварында тишекләр булып, шундый шиләр белән капланганын күрәләр. Кышын миш якканда ис тышка суырылсын өчен бабаларыбыз уйлап тапкан ысул ди Зыяддин хәзрәт. Иске пенәгәрдә мине гаҗәпләндергәне китапхана булды. Дини генә түгел, киштәләрдә дөньяви, нәфис әдәбият та. Китапларга мәхәббәте дә балачактан. Күкмара мәктәпләренең берсендә узак еллар китапханачы булып эшләгән. Безнең авыл халкы элек-электән китапка бик гашык халык. Әгәр дәген без үзебезнең авыл китапханасын күрсәтсәк сезгә, авыл китапханасындагы барлык китаплар менә шушы кайбер китаплар шикелле каралып-каралып беткән була тышлары. Авыл китапханасы да бар. Моңа өстәп мәктәпнеке, Зыяддин хәзрәтнең өендә шәхси китапхана мәчетнеке, бер-берсен тулыландыралар. Китапларны татар конгрессы бирә, авылдашлары Ирек Майданы газетасы редакторы Раиф Усманов алып кайта. Мәчеттә тирә-як татар авыллары турында чыккан барлык китаплар бар. Аларга яңасы өстәлгән, инде иске пенәгәрнең үзе турында. Архивларда эзләнәләр, өлкән буын истәлекләрен яздырып алалар, метрикаларны өйрәнәләр. Акрын-акрынлап менә шушы авылыбыз нәң турындагы аның тарихы турында китапны җыю эшенә кириштек дигән Алланы рәхмәте белән ул бездән 1500 бит булып чыкты аның материалы. Без аны менә шушы китаплар рәвешендә китереп, эш китап дип әзерләдем инде. Менә гәрдә 1001 кешенең эш китабы булачак Алла бирса, алга таба дагын булырга мөмкин әле анса әле. Аллаһ Тәгалә кулында. Амынсы инде менә беренче шуның яңа елга 30-сында авыл халкына бүләк иттереп алып кайттык. Шушы китапның беренче томын. Киров өлкәсендә чыгучы «Дуслык», «Вятская», «Полянская правда» газеталарының архивыннан иске пенәгәр турында язмаларны да туплыйлар. Ә иң мөһиме, булышучылар арасында туган телебезне белүче яшьләр бар. Газета битләреннән язмаларны алар электрон вариантка күчерә. Үзләре дә сизми тарихка кирип китәләр. Бу китапны ясаганда күп-күп яңа мәгълүматлар күрдек бит инде. Шуның иң төп мәгълүмат дип әйтергә була инде, үзебезнең шәҗәрәне төзедек. Чөнки бу китапны ясаганда метрикалар өйрәндек. Шул метрикаларны өйрәнгәндә, ничек инде метрика списогын күргәч үзеңнең гаиләңә карамыйсың дип шайттырып карадык. Һәм танышып, өйрәнеп, безнең бабайлардан ялгап-ялгап-ялгап шулай китеп, берничә үзебезнең буынны өйрәндек һәм шәҗәрә агачында төзедек. Шул метрикаларны кызыксынып, без 10 буынга кадәр ашыклый алдык әле менә шушы метрикалар белән әле конкурста да катнашып алдым, икенче урын алып кайттым шул шәҗәрәләр турында. Пенәгәрдә 1001 кишәнең дәвамы да булачак. Алга таба тагын 2 тома әзерләнүдә. Зыяддин Нәҗмитдинов өлеш керткән барлык кешегә олы рәхмәтен җиткерә. Назир Нәгманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, менә шулай могҗизаны үзебез тутырып, рәхмәтле булып яшик. Исән-имин булыгыз.